Сәлам кызлар, малалар. Бүген мин сезгә аю балалары һәм төлке турында венгер халык әкиятен сөйләячәкмен. Әкиятне тыңлагач, аю балаларының гаебе нәрсәдә икәнен сез үзегез дә аңларсыз. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Еракта зәңгәр таулар артында бер урман бар икән. Шул урманның нәкъ уртасында бер аю үзенең 2 улы белән яшәгән икән ди. Аю сәсен көн үсеп, алар зур аюларга әйләнгәннәр. Һәм дөнья буйлап сәяхәткә чыгарга булганнар. Әниләреннән рөхсәт алганнар. Әниләре аларга саубуллашыр алдыннан булай дигән. Уларым, бер-берегездән аерылмагыз, дус-тату булыгыз дигән. Аю балалары әниләренә бердән булырга сүз биргәннәр дә юлга чыгып киткәннәр. Баралар икән. Бара торгач урманда бер баш сыр тапканнар. Алар бу сырны бүлә алмыйча аптыраганнар. Ничек сындырсалар да сыр тигез тыелмаган аларга. Аю балаларын төлке күреп алган. Бирегез, үзем бүлеп бирим дигән төлке һәм сырны 2гә сындырган. Берсе зуррак дип дулаганнар аю балалары. Төлке аларга тынычланыгыз, хәзер тигезлим дигән һәм сырның зуррак дигән ягын сындырып кабып та җибәргән. Хәзер инде аны кызуррак дип үпкәләп кычкырган аю баласы. Төлке тагын сырны сындырып капкан. Аю балалары ризалашмыйча дулашырга тотынганнар. Хәзер инде минеке кечерәк дигән икенче аю. Төлке аптырап калмаган, зуррак дигәнен яңадан сындырган да капкан. Шулай иттереп сырның әле берсен, әле икенчесен ашый. Төлке тамагын туйдырган. Бу чаклы зур сырдан кечкенә генә кисәкләр калган. Кечкенә генә булса да тигезләр дип көлгән төлке ашагыз, тәмле булсын дигән. Шулай дигән дә урманга йөгергән. Комсыз аю балалары авызларын ачып карап калганнар. Менә шулай, дусларым. Аю балаларның гаебе нәрсәдә икән, аңладыгызмы? Алар әниләрнең дус-тату булыгыз дигән сүзләрен онытып җибәрделәр. Дусларыгыз белән дус-тату булыгыз дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.